Эшмәкәргә татар җырлары яңгырый, холда татар авылларында җитештерелүче продукция тәкъдим ителә. Һәр эшмәкәр Рөстәм Миңнехановка үз хезмәте турында сөйли. Татарларны җыючы чарага күреп, милли мөхиткә ияләшеп үссеннәр дип, балаларын да алып килүчеләр бар. Бүген җыенда катнашучы иң яшь вәкилләр балалар бакчасына гына йөри әле, иң олысы Пензадан 78 яшьлек эшмәкәр. Аларның барысында бүген Рөстәм Миңнеханов шәхсән сәламләде. Глобализация чорында безгә бергә булырга кирәк. Без бергә булганда, менә үзебез күрәбез, менә шушы 11 ел эчендә нинди зур үсешләр бар безнең үзебездә, бүтән өлкәләрдә. Бернинде куркынычлык юк, татар халкы югалыр, телебез югалыр, динебез югалыр дигән бернинди кайгы юк. Менә сезне күргәч, ничектер күңелләр күтәрелә, илебез гөрләп тора, безнең татар халкы бу Россия илендә үзен матур итеп күрсәтә. Бүген Россиядә 4200 татар авылы бар, шуларның 2000-нән артыгы Татарстанда урнашкан. Илдәге татар авылларын аларның тизеклеге, миллилеге һәм тырыш эшмәкәрләре аерып тора ди белгечләр. Рауль Әкбәров Оренбург өлкәсеннән килгән, игенчелек белән шөгыльләнә. Бодай, көнбагыш, чөгендер чәчәләр. Авылларындагы 400 кешенең 25% аның хуҗалыгында эшли. Халкын эшле итүдән тыш, ул туган авыл үсешенә ярдәм итүче дә. Мәктәпкә, садикка, клубка biz gaz kirttik. Bizning Abdulin rayonida 40 мәктәп иде, авылларда. Шуның хәзер калды 7-се. Калганнарын яу бетерделәр. Biz шуны yapmasınlar өчен дип, менә шул эшләрне эшкәрдек. Шул рәвешле Татарстаннан читтә яшәүче татар эшмәкәрләрен авылда бизнес булдыру гына түгел, милли мәсьәләләрдә борчый. Эш бала әтисе, эшмәкәр Рамил Идиатуллин бу хакта Рөстәм Миңнехановка сөйләде. Ул тел югалу куркынычын тоя. Аның белән килешүчеләр тагын бар. Безнең авылдашыбыз Рыкаил абый Зайдулла дөрес әйткән иде. Эшмәкәрләре булмаган авылның бүгенгесе юк, мәктәбе булмаган киләчәге юк. Шөкер Аллага, бездә барсы да бар. Мине бер сорау борчый. Ул хәзер инде балаларның телефон тотып, башка телдә сөйләшеп йөрүче балалар безнең авылда да була башлады. Бит һәркемгә билгеле, ана теленә, үз халкына мәхәббәт кичен яшьтән башлана. Күп балалы гаиләләр, әлхәмдүлилләh, 3-4 балада, 5 балада минем кебекләр бар, әлхәмдүлилләh бингесе. Татар телендә сөйләп, үзебездә инде бераз рус телен кушып сөйләбез. Балаларыбыз инде бингесегендә кардәшебез, Шыгырдан кардәшебез әйткәнчә, телефон бәйләме инде, мультфильм бәйләме җыелаларда, урамга футбол уйнаганда русча сөйлиләр. Төмән өлкәсе эшмәкәрләре пленар утырышта үз бизнесы белән таныштыра. Янабаевлар тыкымлы сыерлар тота, хәләл продукция җитештерәләр. Үзләрендә намаз уку бүлмәләре булган глэмпинг оештырырга җыеналар. Кунакхана номерының уңайлылыгын табигатьтә ял итү мөмкинлеге белән берләштерелгән кемпингның бер төре. Анда бердәм татар стилендә башкарылган намаз йорты, музей, парковка урнаштыру планлаштырыла. Чара Россия күләм саналса да, җыенда чит ил татарлары да бар. Алар өчен дә бу җыен зур мәгънәгә ия. Телебезнең гореф-гадәтләребезне бер дә онытмадылар. Балаларды да өйрәтергә бик нык шул эштә өстендә эшлиләр. Күбрәк олылар эшли. Бу җыен бик тә кирәкле җыен. Бу берләштерә, эшмәкәрләрне дә берләштерә, бер-береңне тануымында, товарларны тану, илне тану, Татарстанны тану, шул хәле яхшы бунда продукциялар. Эш көн дәвамында эшмәкәрләр республикада нинди эшләр эшләнүен күрде. Әмма җыенның бурычы сезгә җитештергән продукцияне генә күрсәтү түгел ди республика рәисе. Максат милләттәшләрдән үрнәк алу. Һәммәгез монда килгән чыгыш ясаган иптәшләр, алар барсы да үз кешеләре белән нинди зур бизнес гына бару түгел, сезнең һәммәгездә дә үзегезнең татарлыгыгызны сакларга, шушы безнең гореф-гадәтләребезне киләчәк буыннарга җиткерергә, менә сезгә шуның өчен һәммәгезгә зур рәхмәт. Менә шундый булыгыз киләчәктә дә. Без кая гына барсак та татарлар белән очрашмыйча калмыйбыз. Сезнең проблемаларны урында чишергә тырышабыз ди Рөстәм Миңнеханов. Ул шулай ук мәсьәләләрне турыдан-турыда Конгресс ашада җиткереп булуына сызыклап әйтте. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы.